Рушуган жерлегенә кирүче Островка авылында барлыгы 10 кеше гомер кичерә. Иң карт авылларның берсе Островка. 2 кеше эш яшендә булса, калганнары лаеклы юлдагы өлкәннәр. На будущий год 80 лет будет. Живу. Родил здесь, живу здесь, работал здесь. А в деревне вот есть условия, чтобы жить, выживать? Ну как? Условия? Не было, не жили бы. Пенсии дают. Магазин приезжают, не успеешь выглянуть, они ждут. Авылда почтада кибеттә юк, азык-төлек көнкүреш товарларын автолавкалар алып килә. Авылдагыларның күбесе мал тота, сыер, кәҗә, дуңгыз балалары асрый. Икебез дә мәктәптә эшләдек иптәшем белән. Пенсияга чыктык шушындан. Аннан инде бу кешеләр азая башлагач, кешеләр күчә башлагач, Мөслимгә күчтек. Мөслимгә күчеп, җәйгә инде монда кайтабыз инде авылга. Чөнки авыл һавасы үзегез беләсез бик чиста. Авыл халкы бәйрәмнәрне җыелышып берәрсенең өендә билгеләп үтү гадәтен үз итә. Өлкәннәр көне, яңа ел бәйрәмнәре әнә шулай уза. Гомумән алганда авыл халкы зарлануны белми, башкача тормыш көнкүрешне күрмәгәнгәме, шушлай гомер итү ошый аларга. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.